Ярдәм янәшә проекты коронавируска бәйле катлаулы тормыш хәлендә калган һәм мохтаҗлык кичергән гаиләләргә азык-төлек белән ярдәм итү йөзеннән оештырылган. Азык-төлек пакетлары Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы төзегән исемлекләр нигезендә кайта. Ярдәм янәшә проекты кысаларында районыбызга 3нче транш белән аз керемле гаиләләргә шушы пандемия вакытында эшчәнлеген туктатып торырга мәҗбүр булган эшмәкәрләргә 280 продукция ләтә тартма кайтачак. Бүгенге көндә волонтерлар белән бергә, социаль хезмәткәрләр белән бергә шушы гаиләләргә әлеге продукция тартмаларын тарату оештырылачак. Азык-төлек җыелмаларын Мөслимгә махсус машина китерә. Бу Мөслимгә килгән 3нче ярдәм. Урышакнага үзәрлегендә 4 гаиләгә шушында ярдәм күрсәтелә. Продуктовый пакетлар, гаиләләр бик канәгать, сүздә юк. Менә күбесенең шушы эпидемия чорында дип әйтик инде эшләре тукталып торды, шуңа күрә аларның керемнәре әзәйде. Бүген инде ярдәм янәшә проекты кысаларында без коробкалар илтәбез продукция белән. Менә миңа кагылышлы инде ул Татарстан һәм Октябрьский урамы. Азык-төлек җыелмаларын адресатларына һәр вакыттагыча волонтерлар таратты. Азык-төлек җыелмаларын алыштыру арасында аз керемле күп балалы гаиләләр, коронавирустан зыян күргән эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләр бар. Ярдәм алимент ала алмаган гаиләдә тәрбияләнүче балаларга, опека һәм попечительлек вазифаларын бушлай башкаручы гаиләләргә дә бирелә. Ярдәмне оештыручыларга, күчтәнәч пакетларны китерүче волонтерларга һәркем рәхмәтен җиткерергә ашыкты. Ярдәм оештырган үзебезнең район җитәкчеләренә, үзебезнең опека һәм соцзащита хезмәткәрләренә бик рәхмәтлемен. Минем үземнең карамакта 12 яшьлек кыз бала опекада. Шуның белән бергә икәү бик матур гына яшәп ятабыз. Арабызда изгелекле кешеләр күп. Менә без бүген 3нче тапкыр хөкүмәтебезнең, районыбызның ярдәмен алырга килдек. Минем шуны әйтәсем килә. Безгә шушында ярдәм күрсәткән барлык халыкка, барлык администрация башлыгына рәхмәттән башка сүзем юк. Ярдәм янәшә проекты кысаларында райондашларыбыз тагын бер тапкыр азык-төлек пакетлары алачак. Ярдәм шушы ай дәвамында кайтырга тиеш. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.